Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 27 сентябрь дүшәмбе иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Яңа эш атнасын бары тик яхшы уй ниятләр белән башлыйк. Бүген Россиядә тәрбиячеләр һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмалары хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. Сабыйлар күңелендә тәрбия орлыкларын севүче фидакар хезмәт ияләре, тәрбиячеләрне чын күңелдән һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Халык милләт буламыни булмаса тәрбиясе, тәрбиягә җан өрүче, синдер ул тәрбияче. Бүген студиябызда кунакта Казан шәһәре Мәскәү районы 294 номерлы балалар бакчасы мөдире Алия Гыйззатуллина. Алия, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көн, Азилә. Чын күңелдән котлыйбыз сезне һөнәри бәйрәмегез белән. Рәхмәт. Чыннан да, менә хәзерге заман тәрбиячесе ул көн саен камилләшергә тиеш. Менә хәзерге заман тәрбиячесенә нинди таләпләр куела? Иң беренче чиратта рөхсәт итегез барлык балалар бакчаларында эшләүче хезмәткәрләрне, тәрбиячеләрне, тәрбияче ярдәмчеләрен, специалистларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итәргә, аларга саулык, сәламәтлек, авыр, ләкин шул ук вакытта матур эшләрендә уңышлар теләп калырга. Чыннан да, тәрбияче һөнәре бик мөһим һөнәр, Инде тәрбияче нинди булырга тиеш дигән сорауга мин булайрак җавап бирер идем. Тәрбияче ул профессиональ, компетент, үз һөнәрен яхшы белүче, һәм инде балалар һәм әти-әниләр белән яхшы мөгамәләдә, уртак сүз табып, матур итеп эшли белүче булырга тиеш. Йомшак күңелле, матур. Чыннан баланың психологиясын да белергә тиеш. Шул вакытта бит әле сезнең һәр көнне диярлек тәрбия бирү белән беррәттән аны бит әле мәктәпкә дә әзерләргә кирәк, шулай бит? Шулай, бик дөрес, бик дөрес. Нәкъ менә дөрес сүз әйтәсез, чөнки мәктәпкәчә яшьтәге балаларны мәктәпкә әзерләү ул инде балалар бакчасына йөкләнә. Шуңа күрә без әле белемле балаларны әзерләргә тиешбез мәктәпкә дә, бик дөрес. Күренекле Туфан ага Миңнуллинның сүзләре искә төшә, бу чиракта үзебез сайлаган язмыш, шулай бит. Менә Алия, сөйләп китегез әле, сез үзегез ничек итеп тәрбияче булырга уйладыгыз? Бу бала чактан килгән хыялмы? Шулай дип әйтер идем, чөнки мин кечкенә вакытта энем белән, минем бер туган энем бар, без инде аның белән һәр вакыт балалар бакчасы һәм мәктәп уйный идек. Мин укытучы ролендә, тәрбияче ролендә, ул инде бала ролендә, һәм шулай ук мин инде гаиләмнән күреп үстем. Чөнки минем әбием дә балалар бакчасында мәктәптә эшләгән, шулай ук минем апаларым менә педагог һөнәрен сайлаганнар. Шуңа күрә мин инде моны кечкенәдән күреп үстем. Шуңа күрәдер инде шундый һөнәрне сайлаганмын. Менә Ризадин Фәхретдиннең бик матур сүзләре бар. Тәрбиясе булмаган җирдә гүзәл ашлык җитешмәгән кебек, тиешле тәрбия бирелмәгәндә гүзәл кеше дә җитешмәс. Бик хак сүзләр, чынлап та хәзерге вазгыятьтә тәрбиячеләргә бик зур таләпләр куела. Менә сезнең үзегезнең балалар бакчасы, ул без инде әйтеп киттек, 294 номерлы балалар бакчасы, чынлап та бик зур уңышларга ирешеп бара, бит. Сөйләп китегез әле эшчәнлегегез турында. Нәкъ шулай, без инде балалар бакчабызда бик күңелле яшибез һәм бик продуктив эшлибез дип әйтергә кирәк. Төрле чаралар үткәрәбез балалар белән, әти-әниләр белән берлектә. Мәсәлән, әтинә белән бергә без шәҗәрәләр проекты үткәрдек. Бик күңелле, бик кызыклы проект килеп чыкты. Балалар кечкенә яшьтән үзенең нәсел-нәсәбәсен белеп үсәргә тиеш. Һәм инде шуңа бәйле рәвештә балалар, әти-әниләр, әби-бабалары турында мәгълүмат җыеп, кайсы гасырда алар яшәгәннәр, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, менә аларга әби-бабаларыннан нинди сыйфатлар күчкән, менә шуларны өйрәнеп, барлап, без инде бик матур гына менә шәҗәрәләр проектын булдырдык. Һәм инде бакчабызда әти-әниләр белән берлектә аны уздырдык. Шулай ук инде безнең балалар бакчасы театраль юнәлешне бик яратып ала үз эшенә, һәм шуңа бәйле без төрле фестивальләрдә һәм төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Мәсәлән, Әлмәндәр варислары дигән бәйгедә катнашып, дипломант дәрәҗәсенә ия булдык. Шулай ук төрле республика күләм һәм республика күләм бәйгеләрдә катнашып, һәм
Әйе, нәтиҗәләргә ирешәбез. Башкарган эшләр чынлап та бик күп һәм инде сөйләп китсәң бик күп инде. Сөйләп китсәң бик күп һәм монысы соңысы булмасын дигән теләктәбез, әйеме? Алия, әйтеп китегезче, менә сезнең күзәтүләр буенча хәзерге вакытта тәрбияче һөнәренә яшьләр киләме? Проблема бардыр, әйеме? Проблема дөресен генә әйткәндә бар. Чөнки яшь тәрбиячеләр килсен өчен безгә аларны җәлеп итә белергә дә кирәк, әйеме? Яшьләр килә, ләкин менә озакка тоткарланмый. Шуңа күрә мин теләр идем инде яшь тәрбиячеләрне мотивлаштыру һәм аларны озаккарак менә балалар бакчасына җәлеп итү өчен тагын да чаралар каралсын иде, әйеме? Менә безгә бик грантлар булырга мөмкин. Шул ук инде стимул рәвешендә поддержка булырга, әйеме? Ярдәм. Һәм инде менә безгә яңа тәрбияче килде. Ләйлә Зөлфәтовна бик яшь кенә тәрбиячебез. Без инде бик шат безнең коллективта яшь тәрбияче күрергә һәм безнең балалар бакчасында матур гына эшләсен дигән шундый өметләр аңа баглыйбыз. Әйе, амин, шулай булсын. Алия, бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без инде тагын бер кат сезне һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Рәхмәт. Иртәнге аш тәмле һәм туклыклы булса, балалар да яңа белемнәрне тизрәк үзләштерә. Алдагы минутларда Миңназым Сәфәров һәм Мөршидә Җиһан бик тәмле ризык рецепты белән бүлешер. Без бүген тура дигән ризык пешерергә булдык. Нинди ризык ул, каян килеп чыккан һәм ни өчен тура пешерәбез? Теге көн сайын пешерәтен ризык булмасын дип әзерләргә булдым яна. Чөнки бу безнең якта гына пешерелә торган мишәрләр ягында дип әйтәбез инде. Татар халкында бик ник таралмаган ризык ул. Мөршидә тура дип атала. Сезнең якта тураны миңа белүемчә иремчекне, кызыл иремчекне тура дип әйтәләр инде. Без бер якта без сезнең белән тау ягында без, әйме? Бездә корт турасы диләр дә без инде шул гөбәдия пешерә торган корт турасын күз алдына китерәбез. Менә мин инде әзрәк кенә чамалыйм. Монда безнең сары май кирәк, йомырка кирәк, он кирәк. Әйе, күз алдында, ләкин әле менә бу хикмәте дә бар, әйме? Иремчек нинди сайлана, Миңназым абый? Иремчек татар авылында аны теге майсызландырылган дип сөйләшәләр инде, әйме? Сепарацияннан булганы ярамый, әлбәттә майлар иремчек кирәк. Майлар сары май, майлар иремчек. Бу майлы идеме, моның капкарасан. Майсыз һәм коры иремчек булырга тиеш. Иремчек коры булырга. Коры тору өчен нишләргә кирәк? Коры тору өчен әгәр дә кибеттән алган булса инде, иртәнгә кадәр аны бастырып куйырга кирәк, бер нәрсә белән коры булсын өчен, һәм сыгырга кирәк суын мөмкин булган кадәр. Коры булырга тиеш. Ул шундый дип торган таралып тора иремчек булырга тиеш. Әйдә, Мөршидә менә бу иремчекне ит тарткычтан, иш шартларында әлбәттә ит тарткычтан эшләргә була. Без монда блендердан чыгарабыз инде. Әзрәк кенә тиерләре булмасын өчен бу коры иремчек дип әйттек бит. Шул коры иремчекне әзрәк кенә тиерсез булыр өчен менә ул тегермәннән тартып алырга кирәк. Балаларны иремчек яки йомырка ашату бик авыр хәзер, әйме? Алар тәмлегә өйрәнгән бит. Кибет ризыгына өйрәнгәннәр. Менә моны пешереп ашатсаң, балалар үзләренең нәрсә ашаганнарын да белмичә ашыйлар һәм аларны бик тәмләп ашыйлар. У ягынан да отышлы. Рецепт бұрынғырақ болған сайын, ул нешектер затлырак дип санала бит инде. Кешедә булмаган дип инде, кешедә булмаган бер затлы ризык пешерәсен. Булгату вакытымы ничектер нәрсәгә карап, ул бер массага әйләнергә тиешме? Бер массага әйләнергә, нәкъ камыр булырга тиеш. Пешерү иҗат. Бигрәк тә нидә ират пешергәндә сирәк пешерә бит ул. Бик сирәк пешерә ул аны. Бик тәмле була ул. Шуңа күрә тәмле була торгандыр инде ул, әйме? Ләкин һәркемнең үзенең миктары бар дип әйтик, мәсәлән, үзенең ысуллары бар. Бәрәңге, әлбәттә, авыл җирендә бәрәңге, итле бәрәңгеләр бит инде ул һәр вакытта да. Бәлеш, безнең якта аерым пешерелә торган бәлеш бар, әйме? Бездә ул дәрәҗәдә миктар алмаган, бәлеш. Миңназым абый, хәзер без бу майны эретәбез, шулай бит? Майны эретергә кирәк, һәм шул майда пешеп чыккан, аннан соң, мичтән алганнан соң, кайнар килеш, кайнар майга шундырып алырга кирәк. Ул шуның өчен, салкын булырга тиеш, ул кайнар булырга тиеш. Май безнең иргән, бик ирбетмәгән әле. Беразын салабыз, әйме? Сал. Курыкмыйча сал. Май булды. Ана шунда ездереп дип әйтәбез без аны, әйме? Шул майга утыртып, мичкә табабыз.
Татар халык ризыгы. Мин моны бик нык әнидән сорап калган идем әлбәттә, әйткәнемчә, рецепт ничек була дип. Әни дә бит инде хатын кыз буларак, нәрсә син йомыркасын саласың, аның саласың дип үзенчә ул пропорцияларын белми бит, аның кулы эшләгән. Шуннан мин әнидән әйтәм, төгәл язып калмаган дип бик үкенгән идем. Шуннан изләреп җирдем, бер китапта да юк. Юнус Ахмаджанов китабында да юк. Башка соңрак чыккан китапларда да юк. Шуннан беләсезме, каян килеп чыкты ул китап? Резидә Хөсәйнованың «Тәмле булсын» дигән китабы басылып чыкты. Ул да безнең яктан бит. Мишәр ханым. Шулай беле. Шуңа күрә янда күп бик сөендем. Безнең нишле икән туралар. Баска кирәк янып китмәсен өчен. Карыйгали. Ягыннан мин Назым абый. Төсе килде. О, бу матур кызлар йөзе шикелле булган. Әйдә, куябыз менә шушындый табасына куйып әле. Салкын кеш ашаганлыктан моны алдан әзерләп тә куярга була җәмәгать. Кем кофе белән, кем чәй белән, ләкин нәрсә белән ашаганда да бик туклыклы, ашыккан вакытта тиз генә тамак алга барыш менә дигән ризык. Балаларга калдыра торган мирасларның иң кыйммәтлесе дин өйрәтеп калдыру дип язган Ризаддин Фәхреддин. 16 октябрьдә Казан шәһәре Галиев мәчетендә Ислам беренче адымнар мәктәбе үз эшен башлап җибәрә. Әлеге проект Татарстан Диния нәзарәте ярдәме белән һәр мөселманны намаз укырга өйрәтүгә нигезләнгән. Мәктәпнең үзенчәлекләре, дәресләр җадвалы белән безне Диния нәзарәтенең социаль бүлек җитәкчесе Айгөл Биктимирова таныштырып битәр. Әсләмә галәйкем, Айгөл ханым, исәнмесез? Сәлам, исәнмесез. Әйе, менә ислам беренче адымнар булу инде Аллаһка якынракка теләүчеләр өчен менә дигән мөмкинлек. Үзенчәлекләре белән таныштырып китсәгезче, менә кемнәр килә ала, ничек без анда укыячакбыз? Беләсезме, менә мәчет бар, мәдрәсәләр бар, дини уку йортлары бар, әйме. Ләкин безнең халык аларга караганда күбрәк, һәм алар инде ниндидер бер курку аркылы узарга тиеш булалар, әгәр дә мәдрәсәгә укырга керсәләр, яисә мәчет каршындагы курсларга барсалар, халык әле мәчет каршында ниндидер курслар бар икәнен белмәскә дә мөмкин. Без менә үзебезнең тирәбездә, әйләнә тирәбездә булган яшьләр өчен әйдәгез намаз дәресләре уздырыйк әле, бер көнме, 2 көнме дип башлаган идек бу проектны. Аңа безнең бик күп халык теләп йөри башлады. Һәм без аның серен аңладык. Аларның чыннан да менә мин алда әйтеп узганча, мәчеткә керергә ниндидер бер каршылык булган, каян тотынырга, ничек тотынырга белмичә йөргәннәр, без инде аларны кылач җыеп үз туганнарыбыз кебек, үз балаларыбыз кебек итеп кабул иттек. Һәм беренче проектны уздырганнан соң инде шундый нәтиҗәгә килдек. Бу проект кирәк, моны үстерергә кирәк, моны камилләштерергә кирәк дип, һәм намаз гына түгел, менә намаз дөрес булсын өчен, намаз кабул булсын өчен тагын нәрсәләр кирәк, менә шуларга да игътибар итәргә кирәк дип уйладык. Һәм беренче дәресебезне без башлыйбыз тәһарәттән, гусөлдән, ничек булып эшләнә, ничек алына, аларны нәрсә боза, ничек яңартырга, кайчан яңартырга. Һәм аннары 3 дәрес китә намаз дәресләре. Һәм менә бу инде безгә укырга килгән халык килгәч кенә аңлый никадәр дәрәҗәдә намаз укырга өйрәнү җиңеллеген, чөнки аны без тырышабыз шушы җиңел формада гади итеп аңлатырга. Һәм намаз укыган кеше инде мөселман була, үзен мөселман саный, нәрсә соң ул мөселман булу? Бу темага да кагылырга кирәктер дип санадык. Һәм инде гакыйда мәсьәләләрен, ягъни Аллаһыга ышану ничек булырга тиеш, мөселман булу ничек була ул? Безгә бу идеяны, бу тәгълиматны кем җиткергән? Ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям хакында да сөйлибез. Һәм ничек инде хәләл һәм хәрам турында сөйләмисең? Менә шулай итеп без 7 дәрес формалаштырдык. 7 дәрес. Бу атнаның кайсы көнендә булачак? Атнаның һәр шимбәсендә, менә шушы 16 октябрьдән башлап, һәр шимбәсендә Галиев мәчетендә дәресләр узачак. Иртәнге 8-дән көндезге 1-гә кадәр. Әгәр дә инде халыкның язылу теләге, яисә шушы именно күптән
өйрәнергә тели идем, күптән намазымны төзәтәсем килә икән дип уйлый икән, халык инде безгә шалтыратырга мөмкин. Менә без аны хәзер экранда күрсәтәбез. Бу телефон номерын рәхмәт. Барлык Шалтыратырга мөмкин. Язылыгыз, дәресләр бушлай. Дәресләр чыннан да бушлай, шул кадәр дуслашып, татулашып бетәбез. Мондагы апалар, абыйлар белән һәм әле шушы дәресләр тәмамланганнан соң да WhatsApp төркемендә без аларның бик күп меңнәрчә сорауларына җавап биреп, аларны шулай җитәкләп алып барабыз. Шунысына да игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә нәрсәне дә булса аңламый икән, безнең инде менә шу язылучылар әйме, сез әле аны кат-кат өйрәтәбез дип тә язгансыз, әйме? Ул теге бер теманы үзләштердем дә, икенчесенә сикердем дип түгел. Аңлаганчы эшли белгәнче һәм үзләштергәнче без менә шушы укучыларыбызны, үзебезнең туганнарыбызны дип инде алып барабыз. Аннан соң әле менә сез бит инде намаз укырга өйрәтәбез дип әйттегез. Димәк инде сез ул дугаларны аларга өйрәтәчәксез һәм алар атна дәвамында аны өйрәнеп бетергә тиеш булачаклар, шулаймы? Без инде аларны форматта оештырылачак. Иң элек, мәсәлән, халык безгә телефоннан шалтыратып язылды, мәсәлән, без аны теркәп куябыз һәм берничә көн кала аларны WhatsApp төркеменә җыябыз. Хәзер бит социаль челтәрләрдә нәрсә генә эшләргә мөмкин түгел димесең. Һәм менә мөмкинлекләр дә бар. Һәм аларга без инде Фатиха сүрәсен өйрәнергә кушып куябыз. Алар безнең беренче дәрескә килгән вакытта Фатиха сүрәсен өйрәнеп килә. Бу аларга ише. Һәм инде дәрестә алар шушы Фатиха сүрәсен аннары әле кабатлап дөрес өйрәндеме икән, ансында тикшерергә мөмкинлекләре була аларның. Һәм инде калган сүрәләрне, калган зикрләрне, китапларыбыз бар, дәфтәрләребез бар, анда барысы да язылган татар телендә, рус телендә, нинди телдә телиләр. Һәм алар аны шуннан атна буе өйрәнә, сорауларын бирә. Һәм инде әгәр дә нинди дә булса хата китә икән, ниндидер җитешсезлек була икән, без аны дәрес буенча инде төзәтәбез. Тагын бер тапкыр телефон номерын күрсәтик безнең тамашачыларыбызга. Язылыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде әйтеп үтәргә кирәк, бирдә бит безнең яшьләр дә, өлкәннәр дә барысы да килә ала. Барысы да. Менә җомга көнлегенә 81 яшьлек апа телефоннан шалтыратып язылды. WhatsApp-ым юк, балакайларым, мин сезгә дәрес башланганчы бер килеп китәм әле, барсында миңа күземә карап аңлатырсыз диде. Һәм инде 17 яшьтән башлап, әгәр дә әти-әнисе белән килә икән, бала 14 яшьтән башлап кабул итәбез инде. Барысында көтеп калабыз әлеге дәресләргә. Бик зур рәхмәт, Айгөл ханым, аңлатып киткәнегез өчен. Әлбәттә, инде безнең тамашачыларыбыз зур теләк белән әлеге дәресләргә язылыр дип өметләнеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Ислам диненең әһәмиятле нигезе ихлас булу. Уйларыбыз һәр чак ихлас булсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.